Biz bugün ülkenler gününe bağışlanan əbilər şahızdırabız. Hem şulay yok, biz әле быйыл Самовар душа народа деген грант ұтқанıyıq. Менә шушы грантның бүгін бәйрәмендә. Biz bugün самоварлар белән авыл мәдәният йортларын чакырдык. Кыймаклар белән, тәбикмәкләр белән, төрле хабар ризыклар белән чакырдык. Матур итеп менә күргәнсездер. Төрле бизәүләр белән, бизәнешләр белән эшләп киттеләр безнең мәдәният йортлары. Әмма бүгенге бәйрәмдә безнең мәдәният йортларынан кала шулай ук Мәгариф идарәсеннән дә безнең инде коллективлар килде, алар үзләренең ярминкәләре белән килделәр. Шуңа күрә мин инде бүгенге бәйрәм уйлыйм, шундый матур безнең отышлы булды. Һәм инде бар кешеләрне дә бәйрәм белән котлыйм. Бәйрәмгә рәхим итәм. Хөрмәтле тамашачы, менә шушындый зур матур бәйрәмдә җыелдык. Самовар душа народа дип атала. Шуннан да инде самовар халыкның җаны. Без инде кабактан да самовар ясап килдек, арбуздан да самовар ясадык. Һәм төрле самоварлар коллекциясе алып килдек. Һәм менә шундый поделкалар ясадык. Күрегез. Бәйрәмгә рәхим итегез. Шундый матур көнне без самовар бәйрәменә җыелдык. Безнең татар халкының иң яраткан ишу юлларының берсе бит инде бу. Без самовар белән içeriz. Onun yanına bir kup demli әйберләр pişirəbiz. Kuymağı дейсеңме, бәрәң дәлеші дейсеңме, бәрәмәші дейсеңме. Рәхим итегез бәйрәмгә барыгызда сезне көтеп калабыз. А на дворе совсем уже темно, как самого лета кипит страсть наша, смеется месяц весело в окно. Чай мне наливай, и взор ее так много обещает. У самого я и моя Маша приху скучает, ведь будем дома. Шәһәребездә матур иттереп, яшәп, үзара аралашып, сезнең киңәшләрне тыңлап, сезне хөрмәт итеп, яратып, бергәләшеп тормыш итәргә язсын. Киләчәктә дә менә шушындый бәйрәмнәр булып торсын. Менә күрәсез, ничек иттереп безнең мәдәният хезмәткәрләре тырышып, матур итеп өстәлләр әзерләп килгәннәр. Самовар кырыена чәй эчәргә безне чакыралар, Алла бирсә барыбызны да. Авылларыбыз тырыш, алардан башка бер бәйрәмебездә үтмәй, рәхмәт сезгә бик зур. Менә шушындый бәйрәмнәрдә очрашып, киләчәктә дә сау сәламәт булып, тагын бәйрәмнәрне каршы алып, бергә бәйрәм итәргә язсын. Исәнлек, саулык, бәйрәм белән сезне барыгызны. Çiçekleri ишек алдында ята. Советында фабрикадан ветерандар советы председателе швейный фабрикадан. Монда инде өзебезнең пенсионерлар белән бергә чыктык, менә маскаларыбызны киеп, бик матур оешканбыз, кызларга ошый безнең пенсионерларыбызга. Мондай бәйрәм оештырган өчен руководительләргә, бөтен кешеләргә, шушы эштә оештыру эшенә катнашкан бөтенесенә дә рәхмәт әйтәсем килә. Үзебезнең пенсионерларыбыз исеменнән.
балуешь, не балуешь, ну зачем же ты ревнуешь? Ой, дома не было, ой, тебя не ждала, а ты даром не ходи, ой, пойдешь предупредить. Gece yılları var, bu gece yılları. Kulakları bir yıldıra koya gazel.